Басуда 6 туканы комбайны эшлей. Эш иртәнге сағат 7-дән кичке 8-ләргә кадәр дәвам итә. Басу кырында 26-27 тонна бөртек сыйдырырлык 2 лилияни бункеры тора. Игенчеләрне көнгә 2 тапкыр агрофирма хисабыннан кайнар ризык белән туклану оештырылган. Механизаторлар көннәр кыры торганда уңышны тизрәк җыеп алуны максат итеп тырышалар. Бүген көндә калып килә инде безнең төп техник культуралар, бу рапс, конбагыш һәм менә бүген көндә инде август агрофирмасы башлады сенажны. Ул инде 2000-нан артык бүген көндә тонна сенаж салды. Шулай ук инде бүген көндә бара җир эшкәртү 45% белән бүген көндә барабыз. Барлык хуҗалыкларда уңыш җыеп алгач, артыннан ук сразу эшкәртүне алып баралар. Шулай ук инде бүген көндә көзге культураларны чәчүне төгәлләнде дип әйтергә була. Үрәзмәт авыл тирәсендә 900 гектардан артык мәйданда кукуруз басуында эш 2 сменада оештырылган. Август месяцем агрофирмасының быелгы елны 900 гектардан артыграк мәйданда кукуруз чәчелде. Шуның 300 гектары безнең сугылып алына, калганы кукуруз силосқа алына. Безнең пока бүген көндә 250 центнер гектарыннан урожай бара инде. Безнең каралган план буенча 15 мең тонна силос салырга. Шуның буенча без чыгышабыз бу силос бу массага инде. И без шуның белән силосны каплай торган булабыз еллыкны. Уңышны җыеп алганнан соң барлык мәйданның яртысына сыек терес кертеләчәк. Калган өлеше сусыз аммиак белән тукландырылачак. Ашлаган җир аш бирер ди халык. Җирне органик һәм минераль ашламалар белән чиратлаштырып тукландыру мул уңыш алуның нигезе. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.